Хотынлыкка оласыңмы? Мәдинә Авзалова. Хикәя. Гүзәл Яппарова укый. Шишмәгә суга гына дип төшкән иде ул. Кул сузымында җәйрәп аккан ык елгасына күз генә сирпеп алды. Ошо кырые күренмәс киң елга аны һәр чак каядыр дәшә, нидер әйтергә тели сыман тоела аңа. Ул чиләкләрен шишмә янында калдырды да яр буена төшеп утырды. Инде гомер узып бара, ә ул һаман шушы яр буенда. Килә дә, менә шулай дөньяда гаме булмагандай тыныч кына агып яткан суга, ашыга-ашыга серләрен сөйли. Кеше генә ишетмәсен, кеше генә күрмәсен. Булай да улда карт кыз дигән исеме таралган аның. Ә ничек матур башланган иде аларның мөхәббәте. Ул 9-нчы сыйныфта, Ильяс 11-дә, егет аңа бер качанда яратам дигән тылсымлы сүзне әйтмәде. Әмма алар бер-берсен ярты сүздән аңлыйлар шикелле иде. Армияга киткәндә егет кыздан көтәсеңме? Дип сорамады. Чөнки белә, көтәчәк ул аны. Гөлҗимешем, мин кайтканча үсеп тор, диде Ильяс шул чагында, Гөлҗиһанның беренче мәртәбә иреннәренә кагылып. 2 ел күз ачып йомганчы узды да китте. Арада мөхәббәт хатлары йөрде. Гөлҗиһан ул арада Казан педагогика институтының татар теле бүлегенә читтән торып укырга керде. Көндезгегә дә керә ала иде. Тиздән Ильяс кайтыр. Ул аннан башка 4-5 ел ничек яшәр? Аерылырга ярамый аларга. Ул шулай уйлады. Тик егет генә алай уйламай булып чыкты. Хезмәтеннән әйләнеп кайтты да шул елны ук төзелеш институтына барып керде. Ә кыз авылда мәктәптә эшләп калды. Егет аны Казанга күчәргә өндәп карады каравын, Гөлҗиһан ризалашкан да иде. Әмма бәхетсезлегенәме, язмышына күрәме, әнисе каты авырып урын өстенә калды. Ильяс авылга еш кайта торган иде, ерак ара булса да, шимбә җиттеме, ишекне кем кага дисәң, ул кайткан икән. Әнисенең генә моның ише арлы-бирле мөнәсәбәтләргә бик исе китмәде. Кызым, бик өметләнмә. Ул анда, син монда. Беренче мөхәббәт ул 40-ка кырлана, дип кисәтә килде. Әнисенең әйткәне рас килде. Егет тора-бара авылга кайтмас булды. Гөлҗиһанның хатларына да җавап килми башлады. Ул вакытка Ильяс инде 5-нче курста укый иде. Аннан аны практикага Әлмәт якларына җибәрделәр. Аннан ул юкка чыкты. Дөрес, ул әти-әнисе сеңелләре янына әллә нигә бер кайткалап йөрде. Тик Гөлҗимеше янына гына керми китә торган иде. Ә бер вакыт авылда өйләнгән икән, хатыны шәһәр кызы, бик иркә хатын икән имеш, Ильяс аны уч төбендә генә йөртә икән, дигән сүзләр йөри башлады. Дөрес, кызым, дөрес әйтәләр, дип җөпләде Ильясның әнисе Гөлҗиһанны чишмә янында очратып. Туйны да Казанда ясадылар, монда кайтып та тормадылар. Шул чагында кызның аяк астында җир убылгандай булды. Күпме көтте бит ул аны. Ышанып, өметләнеп көтте, яратты. Ул аны хәзер дә ярата. Ни гаҗәп, күңелендә аңа тамчы да рәнҗү, ачу да юк. Бары ярату гына. Мөхәббәт шундый була күрәсең. Бу вакыйгалардан соң 6-7 еллап вакыт үтте. Гөлҗиһанның тормышында бер ни үзгәрмәде. Күңелендә генә әйтеп бетергесез бушлык аның. Үкреп елыйсы, башын алып еракларга качарга уйлаган чаклары күп булды. Әнисе генә тотып тора иде аны бу авылда. Инде менә ул да юк. Соңгы сулышын алганда да ул бер ялгызы калачак кызы турында уйлады. Кияүгә чык. Зинһар,
ялгыз кала күрмә. Баласыз калсаң нишләрсең? Дип өзгәләнде. Беркемгә дә карый алмас, беркемгә дә кияүгә чыга алмас шул инде ул. Аның мөхәббәте бер генә. Аннары ышанмый ул аларга. Кат-кат алданасы килмей. Сорап килмәделәр түгел, анысы килделәр, усаллыгын, тискәрелеген белә торып килделәр. Яратмыйм бит мин сине, дия торган иде. Яратмыйча яшәүчеләр азмы? Сиңа һаман ярату кирәкме? Дип гаҗәпләндерүчеләр дә булды. Әйе, яраткан кешең белән генә. Югыйсә фатирдаш булып яшәүдән ни файда, ни кызык. Бер җәйне ул укучыларын Казанга экскурсияга алып барды. Җылы рәхәт көн иде. Музейларда йөреп арыганнан соң Муса Җәлил һәйкәле янындагы эскәмияләргә тезелешеп утырдылар. Бала-чага үз мәшәкатьләренә чумылып, алган тәэсирләре турында бер-берсен бүлешә-бүлешә үзара гәпләшә башлады. Гөлҗиһан да алар янына барып утырды. Бер туктаусыз Кремльгә алган кешеләрне күзәтә башлады. Шул чак "Исәнме, Гөлҗимеш?" дигән тавышка сискәнеп китте. Артына борылып карады. Ә анда ул басып тора. "Исәнме, Гөлҗимеш? Әллә ишетмисең дә?" Шундый йомшак, шундый ягымлы аның тавышы. Гөлҗиһан торып басты. Ир янында бөтерлеп йөргән бәләкәй кызчыкны шунда гына күреп алды. Ул әтисе кулыннан ычкынып китте дә Гөлҗиһанга килеп сарылды. "Әни!" дип пышылдады. Аның кочагында эреп беткән сабый. "Игътибар итмә, әнисен сагына ул", диде сүзне ничек башларга белмәй тамам аптырашта калган Ильяс. Хатынның үлгәненә ел була инде. Ул үзенең 2 бала белән ялгыз калуы, авылны, аны бик еш искә төшерү хакында сөйләп ала. "Ә син бер дә үзгәрмәгәнсең. Тагын да чибәрләнгәнсең", дип әйтимме? Гөлҗиһанның дәшми торуын ул үзенчә аңлый. "Беләм, үпкәлисеңдер миңа", ди ул дулкынлана башлап. "Мин синең тормышыңны буздым. Шуңа җәзалыйдыр мине язмыш. Бер дә рәхәт түгел миңа хәзер. Син инде мине гафу ит. Теге вакытта аңлаша да алмадык. Үкенәм, бик үкенәм. Ялгышларны язмыш кичерми", диләрме әле? Ул Гөлҗиһанның йөрәгенә ут салды да, кызчыгын җитәкләп, тагын китеп барды. Шул көннән инде тынычланып калган күңелендә янә давыл купты. Атна 10 көн уйланып йөрде дә Ильясның туган йорты ишеген ачып кирде. 90-га җитеп килүче карчык аны шундук танып алды. "Ишетеп килдеңме? Үзе хәбәр иттеме?" диде ул. "Казанга баргач күрдем", диде Гөлҗиһан һәм шундук сораштырырга кереште. "Авыр аның хәлләре, Гөлҗиһан", диде карчык авыр сулап. "Ничек хатынсыз яшәр ул 2 бала белән? Бер кайтып китте, сине сөйли дә сине сөйли. Өйләнсәм, бары аңа өйләнәм. Яратам мин аны, әни, яратам", ди. Ә шуны сиңа әйтергә курка. Бик гаепле бит ул синең алда. "Нигә мине бу кадәрле тилмертә ул Сабирәттәй? Мин бит аны гомер буе көттем." Ул төнне аның күзенә йокы кермәде. Күз алдында гел аннан ераклаша баручы ир белән бәләкәй кызчык торды. Күрәсең, беренче адымны аның үзенә ясарга кирәк. Тәкъдирендә шулай язылгандыр. Уйлый торгач, ныклы карарга килде. Адреслары бар, җыенам да китәм. Казан мәктәпләренең беренче чыгарылыш сыйныф укучылары белән очрашу бара. Сыйныф җитәкчесе буларак башлап сүз алган Гөлҗиһан чыгышын "Һәркемнең бәхете үз кулында. Тик соңарырга гына ярамый", дип тамамлый.
Шуннан, дим, бүтін іштірлерін бір мезгілді жетмесе, бірінші көрген кішісіне ашып тошлаған ханымға. Шуннан Қозанға келдің, аны ізлеп таптың. Ишекні ашып жіберді де, тілсіз қалды. Мені көрірмен демегендір енді. Бұл сағадан өтуге бірінші сүзім. Қатынлыққа оласың ма? Болды. Шул шақ бәлекәй шүгіріп келіп шықты, тағын әне деп кышкырып жіберді, құшағыма ташланды. Әйе, әнеең мен сенің, әнеең деп өз-өзімні біліштірмеше баланы үбе башладым. Шуның білән хәл ителді инде. Тәқдим ясап тұрмады индалайсы. Юк, мені құшаклады да елап жіберді. Ол елай, мен елайым, бала елай. Эй, сөйлей башласаң ма? Шау-шулы мәктәп тұрмышын артыбызда қалдырып, урамға шығабыз. Мәктәп янына келіп тукталған шәп машинадан бір ир кіші түшә дә қаршыбызға атлый. Ильясым, дигі Жихан, оңа иркәт қараш ташлап. Мені күн сайын іштен қаршылый, ішке үзатып қоя. Бәхетле мин. Олар артынан sıкланып карап балам. Әнә бит нәрсәдей. Бәхетнең күктән төшкәнен көтеп утырмаска, үзеңә эзләп табарга кирәк, ди. Бу инде яңалык түгел. Елларда оныттыра алмаган, бер нинди үпкә рәнҗешләр дә басып китә алмаган мөхәббәтнең генә юлы әнә шулай бәхет дип аталган Кыйбла ягындадыр. Кадерле дусларым, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сезгә исәнлек, саулык, озын гомерләр, бәхет дип аталган гомер юрганына төренеп, күмелеп яшәгез дигән теләктә калам. Бәхетле булыгыз.